Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün, hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 29 iyun, sişembe. Мен Elza Ahmedjanova һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген 29 июнь корабль төзүчеләр көне. Бу иң яшь бәйрәмнәрнең берсен 2017 елдан билгеләп үтәләр. 1667 елның 29 июнендә патша Алексей Михайлович беренче хәрби корабль төзү турында указ игълан иткән була. Орел исемле фрегат дәүләт заказы буенча һәм дәүләт акчасына төзелгән беренче корабль була. Һәр елның 29 июнендә Россиядә партизаннар һәм яшерен эш алып баручылар көнен билгеләп үтәләр. Бөек Ватан сугышы елларында алар тарафыннан миллионнан артык фашист, 4000-нән артык танк һәм бронемашина, 65 000 автомашина, 110 самолет юк ителә. ООН ассамблеясы тәкъдиме белән бүген 29 июнь халыкара тропиклар көне дип игълан ителгән. Тропиклар дөньяның 40%-ын тәшкил итә. Кызыклы фараз, 2050 елда тропикларда бөтен җир шарындагы өлкәннәрнең 50 һәм балаларның 60% яшәячәк. Патефон. Музыка яңгыратучы әлеге җайланма кайчандыр иң кыйммәтле җиһазлардан саналган. Бүгенге көндә без аны бары тик музейларда һәм коллекционерларда гына күрә алабыз. Язучы Рабит Батулланың шәхсият кәрханәсендә әтисе алып кайткан патефон саклана. Аның тарихын белер һәм яңгыравын ишетер өчен шунда юл тотыйк. Сез бүген Биектау төбәге Шыршы авылындагы ядкарханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзук патефон. Деген сүз, нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк, граммофоннар, музыкаль центрлар. Ә менә бу безгә музыкаль центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Бер яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты, ул бик күп табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшит Вахаповларны, Зифа Басыйроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Ondan sonra җибәрәбез. Куябыз. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа апа Басыйрова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Диксиясе, һәрбер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач нинди җыр була инде. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыкада яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе, патефон табасы инәсе, ул бетә, корыш ул. Аны үткен нидерик, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, беләү белән эшлидерик. Менә мин әле берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында жатадыр упражнениялары, беләсезме?
Табаларны эретеп сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба бик тиз эри. Аны жылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр. Без туры эфирдәшлибез, барыгызга да хәерле, матур көн теләп дәвам итәбез. Винарис Илегез тамашачыга яхшы таныш башкаручы. Татарча матур итеп сөйләшә һәм җырлый белә. Бәлки барыгыз да белеп тә бетерми торгансыздыр. Винарисның татар теленә карата айруча бер мөнәсәбәте бар һәм аның сыры әти-әнисенең мәхәббәтенә барып тоташа. Бу турыда ул тел ачкычы сәхифәсе авторы Әлфия Хәбибуллинага сөйләде. Нәрсәлфия булай, яшәп ятам инде. Әйе, кер, уз. Эй, субханалла, бик матур. Белмәннәр практически әзер. Да, әзерләп куйгансың. Сөйлә инде, бу нәрсә, бу бит ит түгел. Ит түгел бу, балык. Нинди балык? Яһүдләр бит балык яраталар. Әйе, бу балык монда сёмга һәм треска белән. Тагын ниләр бар? Соевый соус монда, чеснок, лимон и цедра лимона. А мин син ясаганда еврейский закуска ясыйм. Мин синнән сораган идем, Ефим ага турында. Ни сәбәптән Ефим ага безнең шулай матур иттереп татарча сөйләшә башлады? Нәрсәгә кирәк булды аңа татар теле? Беренчедән, минем әти Пермь өлкәсендә, Звездный дигән поселогында службада булган. Татарча ничек була ул служба? Хезмәт. Хезмәт иткән, әйе, танковый войскада. Анда якын тирәдә безнең авыл торадыр, Куян авылы. Куян авылда 42нче елда бик матур шибәр генә минем әни туган Махира исемле. Алар 4 кыз бала булып үстеләр. 4-се дә татар исемнәре. Берсе минем әнием, иң зурысы Махира, икенчесе Тахира, өченчесе Зөһрә. Ой, шундый матур исемнәр. 4-се аларның Захидә. Менә әти хезмәт иткәндә безнең авылга оркестр белән дискотекалар оештыралар янда, клубта. Шунда минем әни белән танышканнар. Бик көчле мәхәббәт булган. Но минем дәвәни әйтте, Махирәне бирмим. Татарча сөйләшә алмасаң, динне кабул итмәсәң. Хәтта ул әле мусульман дине кабул итте. Әйе, шул ук елны 63нче елны булган ул. Аннан соң минем дәвәнимә килеп әйтте, "Мага шукапа телен өйрәндем, динне кабул иттем. Махира минеке булырга тиеш." Менә бит мәхәббәт нишләтә, әйме? Саташтырайм дип әйтте дә. Ну алар 50 ничә ел тордылар бергә. Хәзер юк инде алар. Китләр. Бала чакта сиңа татар тәрбиясе ничегрәк булды? Сез татарча сөйләшә идегезме гаиләгездә? Альфия, мин бит шәһәрдә үстем, күбесе. Шәһәрнең мәктәбендә укыдым, рус телендә, татар телен безгә укытмадылар. Ну, әти-әни белән татарча сөйләштеләр. Ну, мине чөнки теге руслар арасында үскәч, күп өйрәтмәделәр инде. Мин бит 16 яшьтән уже самостоятельный баладыр. Беләсезме? Уже эшлидем, акча да эшлидем, ничего гына. Син бит паспортың буенча чын еврей малае, әйме? Виталий Ефимович Блейхер. Менә шушы паспортың белән еврейлар янына китәргә менә шундыйрак уйлар тумадымы синдә? Беренчедән, беләсезме, мин бит бу шурынга килмәдем Казанга. Монда мине бер актер кешесе, әйтмим фамилиясын чакыртып, ну, шулай монда Казанга китерде инде мине. Акча булганда мин аңа бик кирәк булдым. Акча беткәч, ул миңа әйтте, "Винарис, бар Пермгә кайт." Ә мин кайтасы килмәде. Чөнки үзең әйткән сүзе бит инде, син әйткән сүз. Мин еврей наполовину, а евреи не сдаются. Шуңа күрә 2 атна подъездда йокладым. Ну ничего, Аллага шөкер, ашарга бары, кефир, батол. Рәхәтләнеп 2 атна подъездда яшәдем.
Тукайша әйтсәк, акча барда душ шул, барда яр. Да, Акча исе шулай, сыкмый Әлфия. икән, барда яныңнан таяр. Аннан соң Әлфия шул бу хәлне Габдулла белде. Теге мужикка да эләкте. Һәм мине үзенең квартирага чакырды яшәргә. 2 ел буе беләсең Габдуллада яшәдем. Һәм инде менә бу татар җырына, татар сәнгатенә сиңа мәхәббәтне Хәмдүнә апа тудырып, син Хәмдүнә апа аша татар сәхнәсенә мендең дип әйтергә буламы? Була. Габдулла апага зур рәхмәт анарга. Ул мине татарчада сөйләшергә өйрәтте. Шул күңелдән халык җырларны җырларга, баянга, менә классик җырларында Габдулла апа өйрәтте инде мине. Ул минем, ничек дип әйтим, учитель һәм икенче әни дә инде. Анында яшәгәч, миңа бик күп нәрсә өйрәтте ул Габдулла апа. Бәхетле булсын теге дөньяда. Урыны җәннәттә булсын дип Җәннәттә булсын, әйтәләр. Бу җаным. очракта шулай да чыннан да шулай булсын, бик легендар җырчыбыз һәм инде бик күп кешеләргә юл күрсәтүче җырчы иде Хәмдүнә апа. Син үзеңнең бөтен барлыгың белән татар икәнеңне күрсәтәсең, татар булуың белән горурланасың, әйме? Шулай бит инде. Татар бит мин. Просто миндә бераз еврейский кан бар. Шулай да. Шулай да. Да. Менә еврей ризыклары пешерәсең. Синең аларга, ул милләткә мөнәсәбәтең ничек? Беренчедән, мин ул милләтне күп белмим дип әйтсәң дә ярый. Чөнки минем әти-әни белән кавышканда, әти барган үзенең абыйга, апага, теге Бер туганнарына инде буйма. туганына рөхсәт алырга инде. Тегеләр әйттеләр. Татар белән яшәсәң, син безгә кирәк түгел. Ишеннән дә 50 ничә ел әни белән әти бергә тордылар. Бер көн дә бетән сөйләшмәделәр. Аралашмаганнар да. Кирәк бит, менә нинди мәхәббәт, мондагы шундый олы мәхәббәткә тагын бер кат сыкланып, гаҗәпләнеп куясың, әйме? Шулай инде Әлфия. Чыннан да алар даже соңгы елларда шу хәтле мин аларга карап сыкланадыр. Ике күгәрчен кебек алар. Бер-берсенә карап, теге Ефимушка дип кенә, тегесе Махирушечка гына дип сөйләшеп, бер-берсен яратып, нәрсә кирәк, әти булышадыр. Нәрсә кирәк әнигә, әни әтигә булышадыр. Бер-берсенә инде ничек дип әйтим, әтигә бит аякны кистеләр бит. Аның гангрена башланды. Әти бер аягы белән базарга барып, кастрилләр белән, рюкзаклар белән ашарга аладыр. Синең еврей халкына, яһудларга мөнәсәбәтең нинди? Нинди булсын, әйбәт. Бик тә хөрмәт итәм, теге чөнки заслуженная нация. Казанга килгәч, Әлфия, беләсеңме нәрсә әйтәсем килә? Миңа бик тә булышты Солнце дигән җырчы бар я. Шул абзый миңа бик тә булышты. Но нәрсә дип әйтте? Син татарча гына түгел, яһудчада җырларга тиешсең дип әйтте. Менә мин күз алдыма китерәм, беләсеңме? Әгәр дә син шушы яһуд җырларын татар теленә тәрҗемә итеп җырласа, менә булыр. Мин даже переводты сораганым бер автордан иде. Теге бар бит. Хавана гила хавана гила хавана гила хавана. Вот это бу җырны инде алам дип әйттем. Мин аны татарча җырларга тиешмен булдым. Ну, нәрсә, ничектер килеп чыкты инде шулай, мин аны җырлый алмадым. Кызганыч. Но әле барсы да алда бит әле. Алда әле. Синең бит инде паспорт буенча син Виталий Ефимович, әйме? Блехер Виталий Ефимович. Ни өчен Винарис ил-егет? Бу синең кушаматыңмы? Бу беләсеңме каян килде? Мин тугач, мине әни мулла исем куштырганнар. Винарис дип. А ил-егет ул минем әнинең девичья фамилия. Кыз вакытында Аны Ил-Зигитова. Ну, татарча инде мин монда Казанга килгәч, үземә алдым Винарис ил-егет дип, Ил-Зигитов Хәмдүнә апа әйтте. Нинди Ил-Зигитов булсын ул? Урыслар арасында Ил-Зигитов булсын, татарлар арасында Винарис ил-егет буласың. Менә Әлфия безнең
Pilmenler hazır. Subhanallah, subhanallah, şunday motorlar, Allah'a şükür. Vinaris. Ау, Менә bir бит mina инде алып куям. безнең быел әйме туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы. Менә син шушы катнаш никах вакиле буларак, менә төрле халыклар белән аралашучы кеше буларак, менә шушы нисбәттән безнең тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идең? Нәрсә әйтәсем килә? Минем әнием шың татар, әтием шың яһуд. Мин шың татар һәм яһуд баласы. Яһудмы мин, татармы мин? Мин үземнең әни белән һәм әти белән горурланам. Аларга рәхмәт, мине үстергәннәр. Мин аларга татармы, яһуд дип карамадым. Мин аларга әни белән әти дип карадым. Һәм дуслар, сезгә шуны әйтәсем килә, бергә булыйк, бергә яшик, без кешеләр. Һәм инде әлбәттә телебезне, милләтебезне, гореф-гадәтләребезне онытмыйк. Бер кашанда. Тапшыруыбызны телевидение фондындагы язма белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Звени, мой конь серебряным копытом, лети в Казань сквозь лес густой, высокой, и передай привет ей от джигита, который от любимой так далеко. Hasan deyip bir jırlasam, hay Hasan deyip bir jır